Заводтағы Шүкеш темір тауышлары орнында бүгін жанлы музыка яңғырайы. Вакуум машының 80 йыллық юбилейі оңайынан станоклар янында оқ зор сәхне ясап қойғанлар. Рустам Миниханов ең алдыңларға дәулет бүләкләрін тапшырды һәм рәхмәтін жеткізді. Хәйірлі күн, құрметті ветераннар, құрметті заводшылар, шақырылған қонақлар. Сам завод появился в самое сложное время для нашей страны. И сегодня он пережил все эти сложности благодаря той команде, которая есть. Я знаю, что у вас есть люди, которые работают свыше по 50 лет, отработали ветераны. Есть трудовые династии. Силяева Сария Нуртенқызы вакуум машта эшләүчеләр династиясыннан. Гомуми гаилә стажлары 60 елга якын. Әнисе, абыйсы бердә хезмәт куйган. Ирем белән дә 12 ел элек монда таныштык ди. Коллектив бик әйбәт. Миңа монда бик ошый. Мин бик шат монда килгән өчен. Рәсимә Фәхриева монда 36 ел диспетчер булып эшләй. Бүген Татарстан рәисенең рәхмәт хатына ия булды. Бу мин эшләгән дәвердә монда бик күп үзгәрешләр булды инде заводта. Безгә эшчеләргә уңайлы бөтен нәрсәләр дә урнаштырылды инде. Цехларыбыз җылы, чиста, якты. Азат Каимов Татарстанның ат казанган машина төзүчесе исеменә лайык. Безнең эштә төп таләп түгеллек ди. Глубокий вытяжка дип әйтәм инде, дөрес әйтсәк, штамповка да эшлим. Бездә зур күләмле detaylar ishlana, ularni shu shtampa qo'yib, bir tapir bosib, ikki tapir operatsiyalar bo'yicha ishlab detallar yasaymiz endi. Bu proizvodstvoni bek yengillaydi. Birinchi qarashqa bek qatlovli tiyilgan xizmatlar naq mana shu shunda boshqarila. Vakuum g'odigina til bilan aytganda bo'shliq deganini anglata. Bo'shliq tushunchasi turmushda bek qo'llanilmasa-da, ul физик законында бик мөһим әһәмиәткә ия. Нәкъ менә шул бушлыкны барлыкка китерүче иң заманча насосларны бердә җитештерәләр һәм ул тормыштагы бик күп тармакларда кулланыла. Мисал өчен авыл хуҗалыгында сыер сау аппаратлары нәкъ менә шул вакуум системасы белән эшләй. Әле бер генә тармакта күп кешенең авыр хезмәте шул вакуумнар ярдәмендә җиңеләя дигән сүз. Вот здесь настоящий немецкий насос, который мы поставляли 30 лет в Германию, сейчас в Китае поставляем. Заводта дөньяда тиңе булмаган вакуум насослары җитештерәләр. Узак вакытка исәпләнгән заман чалаштыру программасына 1 миллиард сум инвестиция кертелгән. Бирдә галәм һәм атом сәнәгате өчен кирәкле җиһазлар да ясыйлар. Космонавтлар хезмәткәрләренә юбилей белән видео элемтә шакытлады. Уважаемые коллеги, ваша работа по созданию испытательного оборудования для космической техники особенно важна для нас. Желаем вам успехов во всех направлениях вашей деятельности. Вакуум машинаның юбилейі оңайынан завод диварына ике истәлек тоқтасы қойылды. Оның бірсі хызмет даны предприятиесі есімін, ә икіншісі шушы коллективның ілекігі жетекшісі Николай Капустинның есімін мәңгілештіре. Ол бұл заводта 45 жыл ішләу дәуірінде конструктордан директор дәрежесіне көтерілген. Николай Капустин жетекшілік еткенде шет елдер білен актив ішлеген. Шуңа қотлауды 90-шы жылларда завод сақланып қола. Қазір әтесінің ішін ұлы дәвам ете. Не было бы завода, наверное... Әлігі завод болмаса, әті де башқа юнәлішті ішлеп кетер еді мұғайын. Әйкінші яқтан қарағанда әтесіз завод та сақланып қалмас еді. Оның ақылы қарарлары нәтижесінде бұл коллектив зор оңышларға ерішті. Қазір заводта яңа юнәліш шетел продукцияларын өзімізнікіне алыштыру программасы бойынша зор іш алып барыла. Илдар Сафиуллин, Ғаділ Меңдубаев, Яңа ғасыр каналы.